الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليماً كثيراً. ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Barcha galamlarni yo'qdan bor qilib, bizlarni tarbiyalab ham ni'matlantirib turishi birdan bir Robbimiz Alloh subhanahu va taolaga barcha maqtovlarimiz, rahmat ham shukrlarimiz bo'lsin. Men shahodat keltiraman, Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q. Ham shahodat keltiram Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning haq elchisi, to'g'ri payg'ambari ham uning yaratgan qulidir. Alhamdulillah, Allohning rahmati bilan, Allohning zo'r hikmati bilan biz sizning bilan jay kunlarin tamomlab, jay kunlarin uzatib, kuz kunlarına kirdik. Ham bizda, ham umuman butun dunyoda kuz kuni boshlanuvi, ol demak o'quv yili boshlanuын anglata. Bütün dünyada şulay jay bitu bilen, oңaşlar alu bilen, o'quv yurtlarında dersler, o'quvlar başlana, balalar mektepke kite, kimdir yaş o'smirlar kollejga, universitetga kire, hem şunday hareket başlana, o'quv, ilim alu hareketi başlana. Hamide Müslüman kişisi, o'zin Müslüman degan, Allah Teala'ga hem kıyamet gününe ışangan kişi Маңа тағы да зоррақ ихтибар берерге тиеш. Маңа тағы да зоррақ ихтибар белән карарга тиеш. Нәрсәгә? Гыйлем алуга. Гыйлем алуга зур ихтибар берерге тиеш мусульман кешесе. Абу Саид аль-Худри радийаллаху анху риваят иткән хадистә, бу хадисне Имам Табарани китерә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Гыйлем алу, гыйлемне таләп итү һәр мөселман өчен фарыздыр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: һәр мөселман өчен фарыздыр. Получение знаний является обязанностью, фардом для каждого мусульманина. Әмма бит ул укый, миңа укымасам да була түгел. Син дә укырга тиешсең. Син дә гыйлем алырга тиешсең. Һәм беренче булып, беренче аят булып, беренче вахи булып, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга нәрсә инде? Беренче сүз кайсысын Җибраил алейхиссалам әйтте Пәйгамбәрбезгә нәрсә иде? Иқра. 3 тапкыр кабатлады. Иқра диде 3 тапкыр. Һәм әгәр дә нәрсәдер кабатлана икән,
Аның димәк әһәмияте бар. Ул булай гына юкка гына кабатланмады 3 тапкыр. Ягъни Җибраил алейхиссалам бу әйбергә ихтибар бирергә теләде. Һәм аның икенче төрле хикмәтләре дә бар, ни өчен 3 тапкыр кабатланды. Ләкин 3 тапкыр Җибраил алейхиссалам әйтте пәйгамбәргә укы дип, һәм аннары дәвам итте, әйтте: "Иқра бисми раббикаллази халак." Укы сине барлыкка китергән Раббыңның исеме белән диде. Һәм бу аятны аңлатканда галимнәр әйтә, димәк укыганда, гыйлем алганда сиңа файдалы булган, синең бу дөньяң һәм ахиратың өчен файдалы булган гыйлем алырга тиешсең диделәр. Укы дигәндә теләсә нәрсә укы түгел. Укы дигәндә бөтенләй бер рәттән укы түгел. Укы дигәндә Раббыңның исеме белән укы диде. Раббың ризалыгын өмет итеп укы диде. Ягъни сиңа бу дөньяда да, ахиратта да файдалы булган әйберне өйрән диде Аллаһ субханаһу ва тааля пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга. Һәм бу бит пәйгамбәрбезгә генә кагылмады, җәмәгать. Коръән инде пәйгамбәрбезгә генә түгел, безгә инде, ягъни Җибраил Аллаһ субханаһу ва тааля безгә әйтә, укы ди Раббыңның исеме белән. Без моны ничек кабул итәбез? Раббың сиңа мөрәҗәгать итә, укы, гыйлем ал ди. Сине бу дөньяда да, ахиратта да бәхетле итә торган, сиңа бу дөньяда да, ахиратта да файда китерә торган әйберне укы. Һәм пәйгамбәрләр алар нәрсә калдырдылар үзләреннән соң? Акча калдырдылармы? Йортлар калдырдылармы? Дәүләт калдырдылармы? Юк. Алар калдырдылар бер әйбер, гыйлем. Һәм бер нәрсә дә башка калдырмадылар. Гыйлем генә калдырдылар алар. Дирхам да, динар да калдырмадылар. Хадистә килгәнчә. Алар калдырдылар гыйлем бары тик. Һәм безнең өстебездә без әйтәбез, Раббыбыз Аллаһ дибез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям дибез. Без ышанабыз, кыямәт көнендә һәр үткәргән вакытыбыз өчен җавап тотачагыбызга. Димәк, без карарга тиешбез, нәрсә безгә калдырдылар пәйгамбәрләр? Нәрсә безгә калдырды пәйгамбәрбез? Гыйлем калдырды. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Адам алейхиссаламны барлыкка китергәч, фәрештәләргә һәм җиннәргә Адам алейхиссаламга сәҗдә кылырга әмер иткәннән соң, нәрсә ди Бакара сүрәсендә Аллаһ Таала? وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Һәм ул Аллаһ Таала өйрәтте Адамга бөтен әйберләрнең исемнәрен, ягъни аңа гыйлем бирде. Аны барлыкка китергәннән соң, беренче иттереп Аллаһ Таала аңа гыйлем бирде. Өйрәтте бөтен әйберне. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля гыйлем ияләрен, гыйлем алучыларның өстенлекләрен күрсәтеп, күп аятларда безгә күрсәтә һәм әйтә: «Иннама яхшаллаһа мин ибадихил улама». Бу бер мисал. Аллаһ Таала әйтә, шунлыкта ди, Аллаһның куллары арасында аннан куркучылар, Аллаһның куллары арасында күбрәк Аллаһтан куркучылар кемнәр? Улама, галимнәр ди. Ягъни кемнең гыйлеме күбрәк Аллаһ Таала турында, кемнең гыйлеме күбрәк Коръән турында, кемнең гыйлеме күбрәк Аллаһның дине турында, аның ул ныграк Аллаһтан курка. Аның тақвалыгы зуррак. Безгә нәрсә кирәксең бу әйберләрдән башка? Что нам еще нужно, кроме богобоязненности? Синең бәхетле буласың киләме? Синең җәннәтле буласың киләме? Синең Аллаһның газабыннан сакланасың киләме? Нәрсә кирәк? Тақвалык кирәк. Тақвалык нәрсә белән була? Гыйлем алу белән. Иннама яхшаллаһа мин ибадихил улама. Аллаһтан
күбрәк куркучылар галимнәр диде, күбрәк гыйлеме булганнар. Бу бер иде. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хәл ястауиллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун". Бер тигезмени ди белүчеләр һәм белмәүчеләр. Разве равны те, которые знают, и те, которые не знают? На этот вопрос не надо отвечать. Это риторический вопрос, который подразумевает уже ответ внутри аята. Конечно, не равны. Конечно же, тот, который знает, он выше, он не на том же уровне, который, с тем человеком, который не знает ничего. Бу икенче мисал иде. Өченчесе, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ярфа'уллаһу аллазина аману минкум валлазина утул илма дараджат". Аллаһ Тааля күтәрә, дәрәҗә бирә, дәрәҗәсен күтәрә, үзенә якынрак кыла кемнәрне? Аңа иман китергәннәрне һәм утул илма, кемнәр гыйлем алдылар, гыйлем алучыларны, гыйлемле булган кешеләрне, аларның дәрәҗәләрен күтәрә. Аллаһ Тааля поднимает в степенях тех из его рабов, кто уверовал в него и которые получают знания, которые знающие. Аллаху субханаху ва тааля ике аятта безгә күрсәтә метод, безгә күрсәтә юл, ничек иттереп без гыйлем ала алабыз. Беренчесе, Аллаһ Тааля әйтә: "Ва кур рабби зидни илма". Үзенең пәйгамбәренә әмер итеп, приказывая своему пророку, он говорит, Аллах субханаху ва тааля: "Ва кур рабби зидни илма". И скажи, о пророк, о Господь мой, прибавь мне знания. Аллаһ Тааля монда күрсәтә нәрсә? Беренче юл, дуга кылу. Аллаһ Таалядан сорау: "Раббым, минем гыйлемемне арттыр", дип дуга кылу. Икенчесе, Аллаһ Тааля әйтә: "Фас'алу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун". Сорагыз кемнәрдән? Зикр әһелләреннән, гыйлем әһелләреннән, әгәр дә сез үзегез белмисез икән ди. Монда Аллаһ Тааля безгә күрсәтә бер юлны, ничек без гыйлем ала алабыз, ул да булса сорау аша. Сорарга тиешбез, без таләп итәргә тиешбез. Пәйгамбәрбез Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фас'алу", ди, сорагыз ди. Әйтми галимгә бар сөйлә аларга ди. Әйтә, сиңа әйтә, галим булмаган, белмәгән кешегә әйтә: "Бар да сора", ди. Фас'алу ахла зикр. Сорагыз гыйлем әһелләреннән. Таләп итегез. Ягъни без галим булмаган кешеләр, без гыйлемнәребез загыйф булган кешеләр, без сорарга, таләп итәргә тиешбез. Эзләргә тиешбез, сорарга, барырга тиешбез. Вакытыбызны, малыбызны сарыф итәргә тиешбез бу юлда, димәк. Түгел, син диванда ятып торасың да сиңа гыйлем килә. Алай булмый. Аллаһ Тааля монда әйтә: "Сорагыз", ди, таләп итегез. Йөрегез, эзләгез. Карыйк җәмәгать галимнәребезне. Карыйк имам Абу Ханифа, зур галимнәрне алабыз. Имам Абу Ханифа, имам Малик, имам Ахмад ибн Хамбал, имам Шафи'i. Җәмәгать алар меңләгән километрларны җәяү үтәләр иде бер хадис артыннан. Ниндидер хадисне белер өчен ул Багдадтан Мәдинәгә бара иде. Ул самолет белән берничә сагать очырга кирәк хәтта. Ул җәяү чыгып китә иде Багдадтан Мәдинәгә. Менә ул ишетте дә, что анда бар кеше, ул шундый хадисләрне белә. Ул хадисләрне белер өчен ул Багдадтан Мәдинәгә чыгып китә иде. Хәтта шундый исемдә түгел, ләкин бер галим шулай иттереп ишетеп, бар шундый шәһәрдә шундый галим, ул шундый хадисне белә дип чыгып китә, үзенең шәһәреннән шул хадисне алырга. Шул шәһәргә барганда, теге галим икенче шәһәргә китә икән. Теге барып җитә бу шәһәргә, бу галимне тапмый. Кая китте ул? Монда иде. Әйткәннәр бу шәһәрдә дип. Аңа әйтәләр, ул чыгып китте шундый шәһәргә. Ул аның артыннан шул шәһәргә чыгып китә. Карагыз җәмәгать, алар ничек гыйлем таләп иткәннәр.
Как они получали знания? А что мы делаем, чтобы получать знания сейчас? Хам Аллах Субханаху ва Тааля Бақара сурасында әйтә: "Ватазавваду, ватазавваду". Запаслар җыйгыз ди Аллаһ Тааля. Запаслар җыйгыз. Хам әйтә: "Фа инна хайраз зади тақва". Хам иң яхшы булган запас, кайсысын син җыя аласың бу дөньяда? Запас, который ты можешь собрать, самый лучший запас, который ты можешь собрать в этом мире, деньги? Нет. Дома, квартиры, земли? Нет. Ат-таква, богобоязненность. Самый лучший припас, который человек может собрать в этом мире, это богобоязненность. И Аллах Та'аля говорит: запасайтесь. И лучший запас это богобоязненность. А ничек кеше таквалыкка ирешала. Как человек может достичь богобоязненности? Только получив знания, только получая знания. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның хадисләренә карасак, гыйлем алуның әһәмияте, гыйлем алуның никадәр фазилатлы булганына карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ман салака тарикан ялтамису фиhi илман, саххалаллаху лаху бихи тарикан илал джанна". Кем Пәйгамбәрбез әйтә: кем гыйлем алу юлына басса ди, саххалаллаху лаху бихи тарикан илал джанна. Аллаһ Тәгалә шул аның гыйлем алу юлына басканы сәбәпле җәннәткә юлны җиңеләйтер ди. Тагын нәрсә кирәк безгә? Җәннәттән башка нәрсә кирәк безгә? Ә җәннәткә бару юлының җиңеле ул гыйлем алу юлы. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Иза мата ибну Адам инқата'a 'амалуhu илля мин тhalатha, илля мин садақатин джариятин ау илмин юнтафa'у бих ау валадин салихин яд'у лах". Кайчан инде ди Пәйгамбәрбез әйтә: "Кайчан инде кеше ди бу дөньяны калдырса, үлсә, вафат булса, аның гамәлләре киселә ди. Садака да бирә алмыйсың, ярдәм дә итә алмыйсың беркемгә дә, Коръән да укый алмыйсың, намаз да торгыза алмыйсың, үлдең, булды. Бу дөньядан киттең. Гамәл китабы ябылды". Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Аның ди гамәлләре өзелә". Кеше үлде, вафат булды, гамәлләре тәмамланды. Китабына бедән бер нәрсә дә язылмый. Пәйгамбәрбез әйтә: "Илля мин тhalатha", 3 кешедән кала ди. Беренчесе илля мин садақатин джария. Садака калдырган, садака джария калдырган кеше, дәвамлы садака калдырган кеше. Мәчет төзедең, китап бастырдың, Коръәннәр бастырдың, юл ясадың һәм башкасы. Дәвамлы садака калдырдың, кайсысы белән әле һаман кешеләр кулланып тора. Һәм әгәр дә син шундый кешеләрдән иткән, Аллаһ Тәгалә сиңа син вафат булганнан соң да әҗр савабын биреп тора. Икенчесе ау илмин юнтафa'у бих. Яки син калдырдың гыйлем, кайсысы белән кешеләр куллана һәм ул файда китерә аларга. Ләкин андый гыйлем калдырыр өчен беренче чиратта үзеңә өйрәнергә кирәк. Гыйлем калдырыр өчен, кемгәдер нәрсәдер өйрәтер өчен үзеңә баштан таләп итәргә кирәк гыйлемне. Үзеңә баштан гыйлем алырга кирәк. Һәм аннары инде гыйлем алсаң, ниндидер основной әйберләрне, мөһим булган, иң беренче булган әйберләрдә гыйлемең хәтта булса, син инде үзеңнең хатыныңа, үзеңнең балаларыңа, үзеңнең оныкларыңа аны өйрәтә аласың. Ләкин нәрсә? Пәйгамбәрбез әйтте: "Ау илмин юнтафa'у бих". Ул гыйлем нинди буларга тиеш? Аннан файда буларга тиеш. Ул файдалы гыйлем буларга тиеш. Ул яхшы гыйлем буларга тиеш. Һәм ахыргысы ау валадин салихин яд'у лах, яки син калдырасың ди, үзеңнән соң калса синең нинди яхшы, тәрбияле, дуга кылучы, синең өчен дуга кылучы бала калса. Ләкин андый бала үстерер өчен шулай ук үзеңә гыйлем алучылардан булырга кирәк, шулай ук үзеңне тәрбияләргә кирәк, үзеңә өйрәнергә кирәк. Һәм инде җәмәгать күпме аятлар китердек, күпме хадисләр китердек, гыйлемнең дәрәҗәсен күрсәтә торган. Һәм бигрәк тә без игътибар итәргә тиеш без үзебезнең дини гыйлемебезгә.
Әлбәттә, бу дөньяда да без ниндидер гыйлем белән файдаланабыз, ул безгә бу дөньяда файда китерә. Ләкин иң беренче чиратта без кайгыртырга тиешбез ахирәттә файда китерә торган гыйлем турында. Аллаһның дине турында. Яхшы син табиб, яхшы син инженер, яхшы син төзүче. Бул син төзүче, бул син табиб, бул син инженер, бул син шофер, водитель. Ләкин онытма моннан үстен булган әйберне, Аллаһның динен. Син табиб булып эшлисең, ләкин син дөрес эшлисеңме? Каян беләсең син? Син торговец, син бизнесмен. Синең сделкаларың, синең эшләрең дөресме, юкмы? Каян беләсең син? Аллаһның динен өйрәнеп кенә. Һәм шуңа күрә дөрес, яхшы, туры юлдан баручы араларыннан буласыбыз килә икән, без Аллаһның гыйлемен өйрәнергә тиешбез. Һәм иң беренче чиратта инде әлбәттә без Коръәнгә игътибар итәргә тиешбез. Без Коръәнгә игътибар итәргә тиешбез. Коръән кем өчен иңде Коръән? Безнең өчен иңде. Беренче сүз Иқра кем өчен әйтелде? Безнең өчен әйтелде. Коръән безнең өчен иңде. Фәрештәләр өчен иңмәде ул. Безнең өчен иңде. Ә без нишлибез? Никадәр без Аллаһ Тәгалә безгә үзенең сүзләрен җиткезә. Аллаһ Тәгалә безгә үзенең насихатларын бирә. Без ничек кабул итәбез моны? Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лау анзална һазал Кур'ана аля джабал, лараайтаху хаши'ан мутасадди'ан мин хашьятиллаһ." Әгәр дә без ул Коръәнне тауга иңдергән булсак ди, ул тау ди ярылыр иде ди Аллаһтан куркып. Ярылыр иде ул тау ди. Әгәр дә без Коръәнне ди тауга иңдергән булсак, лараайтаху син аны күрер идең ди хаши'ан мутасадди'ан мин хашьятиллаһ. Ул Аллаһтан куркып ярылыр иде. Ничек тәэсир итә Коръән безнең калпләребезгә? Моны һәрберебез үзенә бирергә тиеш бу сорауны. Ничек Коръән тәэсир итә безнең тормышыбызга? Һәрберебез бу сорауны үзенә бирергә тиеш. Нинди урын ала Коръән минем гомеремдә, минем тормышымда? Һәр кеше моны үзенә сорау бирергә тиеш. Һәм галимнәр әйтә торган булганнар, кем ди Коръәнне бер көнгә булса да калдырса ди, тот, кто хотя бы на один день оставит Коръән, не заглянет в него, то он является оставившим Коръән. Это слова ученых, это слова праведных предшественников. Әгәр дә кеше бер көнгә булса да Коръәнне калдырса, аны ачмаса, аны карамаса, аңа игътибар бирмәсә, галимнәр әйткән, бу кеше Коръәнне калдыручы кеше дигәннәр. Куркыныч җәмәгать. Һәм бу сүзләрдән без үзебезгә дәрес алып, үзебезне тәрбияләргә тиешбез. Һәм инде бу дин, Аллаһның дине, бу китап, Коръән китабы, бу пәйгамбәребезнең сүзләре, хадисләр, алар безнең өчен әйтелде, һәм алар безгә әманәт булып тора. Әлхәмдүлилләһ, син Аллаһ Тәгаләгә ышандың, син бу хак юлны таптың, таныдың. Һәм бу динне үстерү бу җирдә, бу динне тарату, бу динне саклау синең өстеңдә әманәт булып тора. Һәрберебез өстендә әманәт булып тора. Ләкин кемдер уйларга мөмкин, минем галим буласы килми инде, мин заводта эшлим, кая инде, мин галим була торган кеше түгел дип кемдер уйларга мөмкин. Ләкин җәмәгать бу әйтелгән сүзләрдән галим буларга фарыз дигән нәтиҗә ясарга кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә әмер итмәде безгә, бөтенебезгә дә галим буларга. Аллаһ Тәгалә андый вазифа куймады. Һәрберебез галим булмаячак та. Ләкин бу юлда булу, әзәзләп таләп итү, әзәзләп өйрәнү, гыйлем алу һәрберебезгә фарыз. Галим булу фарыз түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте аятта: "Фас'алу ахла зикр ин кунтум ла та'ламун." Сорагыз гыйлем әһелләреннән, әгәр дә сез үзегез белмисез. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аятта кешеләрне икегә бүлде. Бар белүче кешеләр, кайсылардан сорыйлар, һәм бар белмәүче кешеләр, кайсылар барып сорыйлар. Һәм шуңа күрә, әгәр дә син галим кеше түгел икән, ләкин галим кеше шулай ук сорау юлын үтте. Ул сорады, таләп итте, 30, 40, 50 елдан галим булды.
Ләкин синнән таләп ителми галим булырга. Синнән бары тик сорау, синнән бары тик гыйлем алу, әзәзләп өйрәнү таләп ителә. Һәм моны син булдырганча хатыныңа, балаңа өйрәтү. Бу динне саклар өчен, бу динне таратып калдырыр өчен, бу динне таратыр өчен. Һәм бу тормыш безгә бирелде, аны дөрес иттереп алып барырга, гыйбадәт кылып алып барырга. Ләкин гыйлем алмыйча, өйрәнмичә аны дөрес иттереп алып барып булмый җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе бар, бу хадисне Имам Табарани китерә. Кем килде мәчеткә гыйлем алыр өчен яки гыйлем бирү өчен, аңа хаҗ кылган кешенең әҗере язылыр ди. Нинди зур дәрәҗә җәмәгать. Кайсысыннан без үзебезне мәхрүм итәбез кайбер вакыт. Һәм Али ибн Абу Талиб радиллаһу анһу аның шундый сүзләре бар. Али ибн Абу Талиб говорил: нет блага в том поклонении, в котором не было знаний. Нет блага в том поклонении, в котором не было знаний. Һәм Али ибн Абу Талиб моның белән нәрсә әйтәсе килә? Ягъни гыйлем белән кылынган гыйбадәт аның дәрәҗәсе зуррак Аллаһ Тәгалә каршында. Аның әҗере зуррак гыйлемсез кылынган гыйбадәттән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе белән тамамлыйм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: бу дөнья ләгънәт кылынган ди. Бу дөнья ләгънәт кылынган һәм ләгънәт кылынган бу дөньяда булган бар әйбер дә нәрсәдән кала? Аллаһны зикр итүдән кала һәм галим булган кешедән һәм өйрәнүче кешедән башка. Проклят этот мир и все, что в нем, кроме поминания Аллаха, знающего и обучающегося. Кроме поминания Аллаха, кроме знающего человека, кроме ученого и кроме того человека, который находится на пути получения знаний. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безгә гыйлемне таләп итүчеләр арасында булырга язсын. Насыйп итсен. Аллаһ субханаһу ва тааля безләргә гыйлем алуны ярдәм итсен, безгә зиһеннәребезне ачсын. Һәм җәмәгать үзебезне акламыйк. Давайте не будем оправдывать себя. Ну я же занят, нет. Аллаһ Тааля безгә бирде бу тормышны. Аллаһ Тааля дал нам это время, Аллаһ Тааля дал нам эту жизнь, и у нее есть цель. Это прожить эту жизнь правильно, прожить ее в соответствии с тем, на что указал нам Аллах Субханаху ва Тааля. И это возможно лишь получая знания. Поэтому получение знаний должно быть прежде всего, как ученые сказали, аль-ильму кабля аль-каули валь-амаль. Получение знаний, то есть знание, оно прежде слов и дел. Ва акулю каули хада ва астагфируллаха ли ва лакум ва ли саирил муслимина фастагфируху иннаху хувал гафурр рахим. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله